Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Эльмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада Дәүләт Думасына сайлаулар башланды. Әлмәттә Татнефть иҗтимагый советының утырышы узды. Районда авыл бәйрәмнәре гөрләп уза. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында. Россиядә Дәүләт Думасына сайлаулар башланды. Татарстан Республикасы Азнакай районында 8-нче чакырылыш Дәүләт Думасына сайлауларда тавыш бирү өчен сайлау участоклары ачылды. Районда барлыгы 62 сайлау участогы эшләячәк. Һәр участокта төрле оешмалардан һәм партияләрдән 4-тән алып 8-гә кадәр күзәтүче бар. Алар җирле вакыт белән иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. 15 сентябрь көнне Әлмәттә Татнефть иҗтимагый советының утырышы узды. Биредә мәгариф, сәламәтлек саклау, мәдәният өлкәсендә булган актуаль проблемалар күтәрелде, аларны чишү юллары каралды. Совет эшендә Татнефть гамәви җәмгыятенең генераль директоры Наил Мәганов, компанияның генераль директор урынбасарлары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азат Ягъфәров, Татарстан Республикасының Сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыхов, Мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Андрей Поминов, Мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин, җәмәгатьчелек вәкилләре, блогерлар катнашты. Утырышта компания тарафыннан тәкъдим ителгән проектлар хакында генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев чыгышы тыңланды. Монда уку йортларын, яшәү җирлекләрен, спорт учреждениеларын төзекләндерү белән бергә пандемия чорында Татарстан Республикасының көньяк көнчыгыш районнарын 1,5 миллиард сум күләмендә медицина кирәк-яраклары, ашыгыч ярдәм машиналары белән тәэмин итүне дә билгеләп үтәргә кирәк. Чарада шулай ук Татнефть гамәви җәмгыятенең грант конкурслары хакында, анда катнашу тәртибе шартлары турында бәян ителде. Программага старт 20 сентябрьдә бирелә. Утырышта район башлыклары тарафыннан медицина һәм мәгариф өлкәсендә эшләрнең торышы турында җентекле мәгълүмат бирелде. Спорт, мәдәният учреждениеләренең бүгенгесе һәм киләчәге хакында фикерләр җиткерелде. Аеруча кискен торган мәсьәләләр күтәрелде. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин үз чыгышында районда төзелгән социаль объектлар, башкарылган төзекләндерү эшләре белән таныштырып узды. Экология өлкәсендә инновацион проект тәкъдим ителде. Биологиянең заманча классларында, лабораториялар базасында балалар үсемлекләрне микроклонлаштыру һәм агач үсентеләрен утырту белән шөгыльләнә. Мондый класслар Актүбә бистәсенең 2-нче мәктәбендә, Мәлбәгыш мәктәбендә һәм Җиңү бистәсе мәктәбендә бар. Шулай ук теннис үзәге, ЗАГС бинасы төзелеше анонсланды. Объектны тапшыру 2022 елның 1-нче яртысына планлаштырыла. Компьютер томографын урнаштыру буенча проект тәкъдим ителде. Азнакай лидеры Татнефть компаниясе җитәкчелегенә Азнакай муниципаль районына гаять зур ярдәм күрсәткәне өчен рәхмәт белдерде. Актүбә өчен аерым рәхмәт дип белдерде компанияның генераль директоры Наил Мәганов. Бүген пандемия чорында халыкны борчыган мәсьәлә шәһәрнең йогышлы авырулар хастаханәсе торышы бик начар дип ассызыклады район башлыгы. Шушы проект белән грант конкурсына кертүдә ярдәм сорады. Компанияның генераль директоры бу мәсьәләгә битараф калмады. Бүген илебездә мондый сырхауханәләр булырга тиеш түгел. Барлык гөлләрдә чәчәк атарга тиеш дип белдерде. Сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыхов үз чиратында без инфекция бүлеге төзелешендә катнашачакбыз дип белдерде. Компанияның генераль директоры белдергәнчә, халык белән бергә хезмәттәшлек алып барганда уңай нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Азнакайда Россия нефть һәм газ төзелеше профсоюзының Татарстан Республикасы оешмасы яшьләре форумы булып узды. Чарада Россия нефть һәм газ төзелеше профсоюзының Татарстан Республикасы оешмасы рәисе Рәфис Хәсәнов, Россия нефть һәм газ төзелеше профсоюзы рәисе Александр Корчагин катнашты. 2 көнгә сузылган чара Татнефть компаниясының канаты астында яшәүче Каенкай ял лагерында узды. Форумда яшьләр фикер алышып, үзләренә файдалы мәгълүмат җыйдылар. Әлеге материал хакында тулырак алдагы сюжетта. Форум цифрлы чорда мәгълүмат һәм коммуникация исеме астында узды. Яшьләрне сәламләп Рәфис Хәсәнов бүгенге очрашуның әһәмияте турында искәртеп узды. Безнең оешмада инде яшьләр 36% өлешен алып тора. Шуның өчен яшьләргә бик без күп игътибар итәбез һәм киләчәктә дә итәргә тиеш, чөнки бүген яшь кеше иртәгә ул зур квалификациялы хезмәткәр була һәм киләчәктә җитәкче була. Шуның өчен инде ничек без бүгенге көндә аларны
төплерәк мәгълүмат бирсәк, киләчәктә дә ул инде нәтиҗәсе күренер дип өметләнәбез. Профсоюз ул беренче чиратта эшчеләр, хезмәткәрләрнең хокукларын яклана дигән сүз. Моннан тыш ул оешма предприятиеләрдә күп кенә социаль мәсьәләләрне хәл итүдә төп механизм ролендә үти. Күп еллар элек барлыкка килгән оешма буларак, ул әле һаман да үсә, камилләшә. Бу хакта үз чыгышында Рәсәйнең нефть-газ төзелеше профсоюзы рәисе Александр Корчагин да искәртеп узды. Наш профсоюз объединяет все нефть. Безнең оешма барлык нефть һәм газ компанияларын берләштерә. Бу оешмада профсоюз әгъзалары 1,2 миллион кеше чамасы тәшкил итә. Бүген иртәгә уздырыла торган чараның төп темасы пандемия кысаларыннан чыгып, алга таба электрон һәм цифрлаштыру мәйданы җәелдерү, мәгълүмат һәм коммуникация өлкәсендә яшьләрнең эшчәнлеген үстерү. Яшьләргә профсоюз хезмәтенең асылын чагылдырган фильм тәкъдим итте. Алга таба форумда профсоюз хезмәтенең юнәлешләре каралды. Көн кадагында торган актуаль мәсьәләләр хакында фикер алышынды. Профсоюз тарихы һәм эшчәнлеге турында Россия нефть-газ төзелеше профсоюзы аппаратының оештыру профсоюз эше бүлеге башлыгы Сергей Лейкант сөйләп узды. Алда яшьләр өчен социаль гарантиялар хакында да сөйләшү булды. Яшь лидерлар конкурсларда катнаштылар, төрле призлар оттылар, үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алдылар. Фикер тәкъдимнәре белән уртаклаштылар. С большим удовольствием. Форумга чакырулары өчен зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Без яңа белемнәр алып, яңа тәҗрибә алуыбызга бик шатбыз. Шулай ук профсоюз тарихын тыңладык, кызыклы фильм карадык. Алган тәҗрибәләребезне эштә кулланырбыз дип уйлыйм. Капиталь төзекләндерү эшләре тәмамланып, Азнакай үзәк сырхауханәсенең стационар бүлеге ачылды. 16 сентябрьдә булган әлеге чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин, район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, Азнакай үзәк сырхауханәсенең баш табибы Илдар Шихапов та катнашты. Стационарның дәвалау корпусы 1976 елда төзелгән. Бүгенге көндә дәвалау корпусында кабул итү бүлеге, терапия, хирургия, реанимация, диагностика бүлекләре бар. Биредә барлыгы 169 медицина хезмәткәре эшли. Шуларның 26-сы врачлар. Уңай шартлар тудырылган, яңартылган стационарда бүген гыйбадәт бүлмәләре дә булдырылган. Район башлыгы Марсель Шайдуллин мондый программалар белән ярдәм итү өчен республика президенты Рөстәм Миңнехановка рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шулай ук төзекләндерү оешмалары вәкилләре дә игътибардан читтә калмады. Узган елдан бирле башкарыла торган эшебез бик матур килеп чыкты дип билгеләп узды җитәкче. Чыннан да, тышкы яктан да, эшкә узсаң да яктылык, чисталык, яңарыш күзгә бәрелеп тора. Стационар корпусында барлык җиһаз яңартылган. Эшкә рәхәтләнеп киләбез диделәр медицина хезмәткәрләре. Мактауга лаеклы ак халатлы шәфкать ияләренә районның 90 еллык уңаеннан медаль, бүләкләр тапшырылды. Ачылу тантанасы мәдәният сарае артистларының музыкаль чыгышлары белән бизәлде. 14 сентябрь көне район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм аның урынбасары Роза Галиева авылларга чыгып, федераль һәм республика программаларының үтәлешен карадылар. Шулай ук авыл активы белән дә очраштылар. Шундый ук чара районның җиңү бистәсендә дә булды. Әлеге чаралар хакында алдагы сюжетларыбызда. Җиңү бистәсе мәктәбендә Татнефть компаниясе ярдәме белән заманча лабораториясе булган биология кабинеты ачылган иде инде. Агымдагы елда мәктәптә электр челтәрләре алыштырылган, бәдрәфләр, юынгычлар яңартылган. Бистәдәге күп фатирлы 6 торак йортта 600 мең сумлык төзекләндерү эшләре башкарылган. Киләсе елда бу территорияны безнең ишегалды программасына кертергә планлаштырабыз, диде Марсель Шайдуллин. Бистәдә шулай ук модульле фельдшер-акушерлык пункты төзелеше дә тәмамланып килә. Авыл җирлеге башлыгы Ирина Бухарова әйтүенчә, җиңү бистәсендә мәдәният йорты территориясе асфальтланган, һәйкәл салынган. Яшьләр урамына 500 мең сумга юл түшәлгән. Вахитов авыл җирлеге районда иң зурлардан, аңа 5 авыл керә. Җирлектә бүген 1000нән артык кеше яши. Мәктәптә 97 бала укый. Быел 1нче сыйныфка 12 бала кергән. Балалар бакчасында кичкенәләр саны 25-кә җитә. Соңгы елларда биредә күләмле эшләр башкарылды. Алга таба да җирлекне үстерү буенча төрле программаларда катнашырга кирәк. Без үз ягыбыздан һәрчак ярдәм итәргә әзер, диде район башлыгы халык белән очрашуда. Мәдәният йорты каршында бүген авыл бәйрәме узды. Мәктәп коллективы бик бай итеп ярминкә оештырган. Мәдәният йорты хезмәткәрләре концерт программасы әзерләгән. Авылның хөрмәтле кешеләренә Азнакай районына 90 ел юбилей медале һәм бүләкләр тапшырылды.
Быйыл җәй дәвамында районыбыз авылларында күңелле авыл бәйрәмнәре уздырылып торды. Федераль һәм республика программаларының үтәлеше кысаларында уздырыла торган мондый чаралар районыбызның Әгер авылында да уздырылып, монда балалар өчен уен мәйданчыгы ачылды. Җыенда авыл җирлеге башлыклары, укытучылар, укучылар, әти-әниләр, ветеран укытучылар катнашты. Сәпәй авылы җирлеге башлыгы Фәния Галиева башкарылган эшләрне санап, матди яктан ярдәм иткән өчен район җитәкчелегенә зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бакчага йөрүче кечкенәләр кунакларга тәрбияче апалары иҗат иткән шигырьләрне сөйләделәр. Сүз уңаеннан Сәпәй авылы балалар бакчасына 9 бала йөри икән. Алга таба авыл җирлекләрен төзекләндерү программасының тормышка ашырылуы каралды. Сәпәй авылында программа нигезендә юллар төзекләндерелгән, спорт мәйданчыгы төзелгән. Алга таба шундый ук чара Зур Сукаеш, Шалпы авылында да уздырылды. Сукаеш авылы җирлегенә барысы 4 авыл керә. Халык бик тырыш, бердәм, диде авыл җирлеге башлыгы. Бу җирлектә танылган генерал Булатов, социалистик хезмәт геройлары чыккан. Бүгенге көндә ветераннар советы актив эшли. Һәр вакыт бәйрәмнәр белән котлыйбыз, туган көннәрен билгеләп үтәбез. Менә бүген дә безнең бер гаиләнең өйләнешкәннәренә 50 ел алар белән барып котлап килми иртәнге яктан. Ветеран, үзебезнең ветераннарыбыз бик актив, без бөтен эшдә актив катнашабыз. Данлы якташларга багышлап ачылган һәйкәл яны төзекләндерелгән, юллар түшәлгән. Бу авылда бик күренекле шәхесләр яшәгән һәм эшләгән үз дәверендә. Аларга менә мемориаль такта күреп торасыз, фотографиялар белән, кыскача биография белән. Алга таба Шалпы авылында безнең ишек алды республика программасы тормышка ашыру кысаларында башкарылган эшләр каралды. Шулай ук мәдәният йорты фасадының эшләнеше, юллар түшәлү федераль программасында башкарылган. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. Район күләмендә быел авыл җирлекләрен комплекслы үстерү федераль программасы нигезендә 11 авыл җирлегендә 20 миллион сум күләмендә төзекләндерү эшләре башкарылып килә. Ләкин һәр программаның үз таләпләре бар. Бу урында район җитәкчелеге, нефтчеләре безнең ярдәме хакында ассызыклап үтәргә кирәк. Һәрбер авылда шундый эш алып барабыз без. Һәрбер авылда төрле программалар нигезендә эш алып барабыз. Кайдадыр яңа ФАП төзелә, кайдадыр клуб ремонтлана, кайдадыр юл салына, кайдадыр су линиялары алыштырабыз. Кайдадыр шундый федераль программалар керә. Алар да менә шушы авыл халкына тагын да тормышын яхшыртырга, тагын да уңай ясарга дип эшләнә торган программалар барысы да. Шуңа күрә авыл халкы яши, авылларыбыз яшәсен, авыл халкы тырышып эшләсен. Аларга исәнлек, саулык телибез. Рәхмәт. Җыенда эшләгән эшләргә нәтиҗә ясалып, хәл итәсе мәсьәләләр каралды. Район җитәкчелеге авыл халкын кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Яңалыклар тапшыруы шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда сезнең хатлардан төзелгән бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Һәммәгезне дә зәңгәр экраннар каршына ял итәргә чакырабыз. Һәм инде тапшыруыбызга килгән хатларны сезнең игътибарыгызга җиткерәбез. Азнакай районы Җиңү бистәсендә гомер итүче газиз кешебез Зилара Габделвали кызы Галиевага 18 сентябрьдә 75 яшь тула. Кадерлебез, безнең өчен син иң якын, иң сөекле, изге җан, шәфкатьле кеше. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы сиңа күп сынаулар үтәргә туры килде. Син безне кадерләп үстердең, кайгырттың, кадерлеккә өйрәттең. Әтиебез, яраткан бабабыз, Менәвир белән озак еллар бергәләп тормыш юлыннан барасыз. Кайчан гына килсәк тә, безне кочак җәеп каршы аласыз. Зур рәхмәт сезгә. Син, әни, тормыш авырлыкларын җиңә килдең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта таләпчән дә була белдең. Ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәттең. Әби балаларыбыз нигезендә саклап тордың син. Туып үскән ягына туры килеп, 39 еллык хезмәт юлын үттең.
Эшеңне яратып, һөнәреңә күңел биреп, ихластан башкардың. 16 ел тәрбияче, 12 ел авыл хуҗалыгында, 4 ел мәдәният өлкәсендә хезмәт куйдың. Коллективта да, авылдашлар алдында да абруең зурдан булды синең. Бүген дә син авылыбызның иң хөрмәтле кешеләренең берсе. Безгә биргән тәрбияң, һәр чак таяныч һәм терәк булуың өчен мең рәхмәт сиңа. Кадерле әниебез, сөйкемле әбиебез. Киләчәктә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, һәр мизгелдән тәм табып, жан тынычлыгын тоеп, янәшә бездә бик күп еллар балкып яшә әле. Котлы булсын әни туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Җирдә кояш балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, кияүең, киленең, оныкларың дигән әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Зилара апа, шушы матур бәйрәмнәрегез белән без дә сезне чын ихластан котлыйбыз. Бәйрәм котлаусыз булмый, котлау бүләксез булмый. Алдагы җырны бүләк итеп кабул итеп алыгыз. Яши алсаң иди гомер буе, жан сүйгәнең белән сөйләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөйләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөйләшеп. Гомер юлын җырлап үткән иде, узмасын тик юкка көнләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, дусларыңа моңнар өләшеп. Яши алсаң иде тормышымда, ялган ялгышларга абынмый, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәрне бер дә сагынмый. Һәм бәхетле булып, үткәннәрне бер дә сагынмый, үткәннәрне бер дә сагынмый. Алга таба котлау тыңларга Юсупова Фәймә Шәрип кызын дәшәбез. Табигатьнең алтынга күмелеп, аллы-гөлле төсләргә уралган көз аенда, Камышлы авылында туып, хәзерге көндә Азнакайда яшәүче кадерле әниебез, әбиебез Юсупова Фәймә Шәрип кызының 18 сентябрьдә туган көне. 90 яшьлек күркәм юбилей белән котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кадерлебез, син безнең өчен якты кояш кебек, һәр вакыт балалар диеп,
оныклар дип яшисең. Син безнең терәгебез дә, юанышыбыз да, киңәшчебез дә, туартыңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең озын һәм бәхетле булсын. Безнең өчен һәр чак кирәк син, әни. Киң күңелле, сабырлыгың, ачык йөзең, тырышлыгың белән барыбыз өчен дә үрнәк син. Алга таба да безне сөендереп, сәламәт булып, балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтендә генә яшәвеңне телибез. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөенечләр белән тулып торсын синең гомерең. Гамле еллар, ямьле көннәр телибез без чын йөрәктән. Һич кичекмиченгә ашсын безнең күркәм теләкләр. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, син булганда өебез нур чәчә. Киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле, әни, яшә әле син йөзгәчә. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың котлады дигән әлеге котлау хатында. Без дә шушы теләкләргә кушылабыз. Бәхетегез гомерле, гомерегез бәхетле булсын, аяк-кулларыгыз сызлаусыз булсын, сәламәт булыгыз. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улылыйбыз бүген сине без туган көнең зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без көчле рухлы газиз әни дә син киң күңелле гүзәл нәнәйдә туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без бар баланың игелеген күреп бала койгылары күрмичә озак еллар безне шатландырып исән имин әни син яшә туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине
Бәйрәмегез котлы булсын тапшыруының бүгенге чыгарылышы шуның белән тәмам. Һәммәгезгә дә күңелле ял көннәре теләп, мин сезнең белән сау булышам.